Менә без Оршада Төбәк Шыкырша авылыннан Гөлфия Рысаева белән машинада утырабыз. Кичке сәгать 9 тулып киткән. Без бүген Гөлфияләрдә кунакта булдык, рәхәтләнеп сөйләшеп утырдык. Аларда чебешләрне карадык, хайваннарны карадык, су буен карадык. Һәм менә бүген саубуллашыр минутларда җитте. Гөлфия ул бик матур җырлый да бит ул. Үзе роль артында. Әйдә тыңлыйк әле без Гөлфияне. Уфтанма гомерләр, ник болай үтә дип, шул чәчен күрсәң дә уфтанма. Яз киләде китә, гомер шулай үтә, уфтанма, уфтанма, уфтанма. Гөлфия, син берәр ансамбльгә йөрисеңме, юкмы? Йөрим, Айван авылында. Ансамбльнең Безнеңчә әйтсәк, Морҗалар ансамблен создавать итеп маташабыз бүгенге көндә. Шулаймы? Русча да җырлыйсыз, татарча да җырлыйсыз, име? Только русча җырлаячакбыз. Әйе. Ибалакова Татьяна Александровна, мин и Шабрина Галина Николаевна. Гөлфия, кара әле, сез бик матур җырлыйсыз бит, име? Сезгә бу җыр сәләте кемдән күчте икән? Әниегез җырлыймы, әтиегезме? Әтием дә, әнием дә җырлыйлар. Әтием оста гармунчы иде Айван авылында. Егет вакытта хайран кызларның башын Әйләндергәндер. Ие. Исемнәрен ничек әле искә төшереп үтик әле? Әтиемнең исеме Илфур, әниемнең исеме Кәбирә. Алар мәрхүмнәр инде, Алар име? мәрхүмнәр, бүгенге көндә алар мәрхүмнәр. Әйе. Ничә яшьтә мәрхүм булдылар? Әтием 52 яшьтә, әнием 67 яшьтә. Яшьтән киткәннәр, име? Ие. Әбиегез Рукия апа сезнең белүемчә Сукыр апа иде, шулай бит, име? Әбием Сукыр иде, ул 96 елда үлде. Әйе. 96 яшендә үлде. Гомерле булган икән, име? Әби иде, бик зиһенле әби иде. Һәм Бик акыллы кеше иде. күзләре ничә ел күрмәде икән аның? Где-то 50 еллап күзе күрмәгән инде аның. Ой, Яшәгәндә. озак булган, име? Озак. 51 елда аның күзе күрми башлаган. Әйе. 51 елда Әйе. ахыргы баласын тапкач, үлүен үлде ул. Хәзер әйтәм, 85 елда. Менә Гөлфия, без тормышның кадерен беләбез микән? Менә ахырдан гына уйлыйсың бит аны, име? Нишләп? Тормышның кадере, менә бүген без аны беләбез. Чөнки без күп югалтулар аркылы шушы көнгә хәтле килгән. Әле татый башладык. Яшь вакытта тормышның да күп икәнен белмисең. Кайнана белә кайната гел сиңа мишайт иткән кеше дип уйлыйсың, кадерен белмисең. Әти белә әнигә менә хәзер хөрмәт итәр идем мин. Элеккегә күрсәтмәгән хезмәтләремне дә күрсәтер идем. Нусын. Әйе, менә Кайнатам исән, менә бу башка кешегә күрсәтмәгән хөрмәтне мин хәзер кайнатам күрсәтәм. Кирәк вакытында кашыктан ашатам, үлә башласа уятам, тизрәктер бабай дип кулын кадап аягына бастырам да, кашыклап ашатып тагы үзе ашый башлый. Субханалла, тагы шулай итеп яшәп китәбез. исеме ничәгәләнең? Исеме кайнатамның Михаил Тимофеевич. Ничә яшьтә инде хәзер? 92 яшендә. 92 яшьтә, әле субханалла йөреп тора үзе әкрен Аллага генә, име? шөкер, үз аягында. Әйе. Ятса тизрәк укул кадымда торгызам, әле Аллага шөкер, миңа ул ничек дип әйтим, тормыш итәр өчен мин ятим түгел. Ул исән вакытта мин ятим түгел. Әйе. Бары бул минем әтием шикелле. Мин аны хөрмәт итәм, ул миңа үземнең тормышымда бик авыр вакытларда булышты, бик каты булышты. 5 үгез бер сыерны апшырып китә торган иртә белән кич беләп кайтадыр ие. Ул миңа хайван асрарга, тормыш алып барырга бик каты булышты. Исән сау булсын, име? Ие, мин моңарчы тату яшәдек, моннан соң да тату яшәп, олылап озатырга насип булса ярар иде миңа аны. Әйе, менә сез әйттегез бит инде, әбиегез Рукия әби үкенечкә берәр нәрсә калдымы, юкмы? Менә Рукия әби заманында яшьрәк булганмын шул, тоже менә аңадаган әзрәк олылап, хөрмәтләп, мунчаларга керәдер идем. Әйе. Бит мин аны обязанность итеп санамыйдыр идем. Абуз итеп саныйдыр идем ул вакытта, яшь вакытта бит бер нәрсәне дә белмисең. Хәзер булса мин аны
рәхәтләндереп, кәефләнеп үпкерерим. Әйе. Гөлфия, бәхет нәрсә ул? Бәхетне без беләбезме аны? Әллә югалткач кына беләбезме без бәхетне? Бәхет иртә белән, на самом деле иртә белән бүгенге көндә уяндың икән, ул бәхет. Балаларның тавышын ишетү бәхет. Балаларың сиңа кунакка килгәндә бик зур бәхет. Инекләрең сиңа әби дип дәшә икән, ул да бәхет. Хайван асрый алабыз, эшкә бара алабыз. Яраткан эшең булганда, тагын нәрсә кирәк? Гөлфия ханым, сезнең тормышта иң зур югалту нәрсә булды? Иң зур югалту минем тормышымда, ничек дип әйтим, улымны югалту. Иң зуры шул. Без яндык та, ул вакытта яшь булган, бергә күтәрелгән ул мәшәкать. Улымны югалту тоже Сергей Сәни дәл ул вакытта. Иптәшегез инде име? Иптәшем, ие. Аның белән бергә югалттык. Ну, иң авыры шул булган. Сергейны да югалттым. Сергеем да авырып үлде. Но аны да онытып була, но баланы онытып булмый. 11 яшьлек вакытта име? Хәзер ничә ел үтте инде? Ничә яшь булган булыр ие? Аңа булган булыр, 38 яшь. Хәзер инде 96-дан 22 яшь узган. Тукта. Чәй узган булыр. Сезнең хәзер 2 кыз, име? 2 кыз, ие. Берсе Казанда, берсе монда Оршада, име? Оршада эшли, ие. Кичкенә кызым Казанда эшли. Ие. Икесе дә югары белемле. Икесе дә югары белемле, Аллага шөкер. Ие. Аллага шөкер. Сез бүгенге көндә? Мин бүгенге көндә бик бәхетле ана. Ие, бик бәхетле ана. Һәм кайда эшлисез әле? Мин Росгострахта, Арчаның иминиятләү компаниясында, Росгострах компаниясында эшлим. Сез бу эшне яратасызмы? Бик яратам. Халык белән эшләү үзе бер бәхет тоже. Кеше күрмәсәм, аптырап беткән булыр идем. Менә Гөлфия ханым, сезнең бүгенге көнегез ничек үтте? Сез бүген игелек эшли алдыгызмы? Көн дәверендә, Аллага шөкер, бүген игелек эшли алдым. Һәм динди? Күршем Рөстәмнең 2 күзенә дә операция ясатырга уже март айында тотынган идек. Бүген икенчесенә ясатып, исән-сау алып кайтып, иенә урнаштырдым. Рөстәмне, короче, җилкәмнән төшердем бүген. Сез машинада йөрисез, үз машинагыз белән Казанга бардыгыз һәм Рөстәмне больницадан алып кайттыгыз, шулай бит? Бутлеровадан үз машинам белән узатып куйдым, алып кайттым. Бик зур игелекле эшләгәнсез инде сез, Гөлфия ханым. Ул ничек аның күзләре күрдеме аның, или күрмәс дәрәҗәгә җиткән идеме күзләре? Күрмәс дәрәҗәгә җиткән булган, мин аны теге алай дип аңламадым, миңа ул теге андый-мондый күрсәтмәде дә инде. Күршеләр кара, Рөстәм бөтенләй дә йөри алмый бит, кибеткә дә йөри алмый. Тыңламый безне, больницка менми дигәченнән күршеләр әйттеләр дәген, ул миннән әзрәк өркәрәк, мин аны кереп үгетләдем дә, икенче көнне җилтерәтеп больницага мендем дә, менә шул Аллага шөкер, квота белән операция ясата алдык. Мин күрдем.